Моңлы җырчы диеп әйтү генә аны шәрехләмәс. Чөнки һәр җырлаучының, хәтта һәр искән җилнең дә үз моңлы әһәне бар. Өметле яшь җырчы дип елган итү яшен инде ул күптән узды. Сәхнә тотучы, популяр җырчы дип әйтсәм дә бераз арттыру булыр. Кыскасы булай, шишмә челтерәвен, киң күкрәкле, ирекле лашыннар рухын үзенә сеңдергән, тавышы белән татар эстрадасында башкалардан аерылып торучы җырчы Руслан Кираметдинов бездә бүген Кунак кәнәфиендә. Руслан, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Ничек хәлләрегез? Исән-сау килеп җиттегезме? Аллага шөкер, Чаллы белән Казан арасы ерак түгел. Әле бүген инде без Казанда идек, Казанда кундык, кичә Мәскәүдә идек, менә кайттык. Аллага шөкер, эшләребез бара, әкрен-әкрен генә тырышабыз, эшлибез. Тиздән инде үзебезнең концертларыбызны башлап җибәрәбез. Менә шул инде. Казан белән Чаллы арасы әйттем бит инде, теге ерак юл түгел. Хәзер 1 сәгать ярымда да рәхәтләнеп барып җитәргә була. Юллар темасını искә алганбыз икән, әйдәгез әле. Бик үк ерак булмаган, балачакка да бер сәяхәт итеп килгән Руслан әфәнде. Балачак елларын сагынып искә аласызмы? Кайвакытта сагынам. Әлбәттә, мәктәп елларын бик тә сагынам. Ничек сагынасыз? Кайвакытны шулай уйлап торасың да, шушы вакытларга кайтар идем. Менә мин бәләкәй чакта гел әнигә әйтәм, әйтәм, үсәсем килә, зур үсәсем килә, менә машинасында йөрисем килә, тегесендә йөрисем килә дип теге, "Әй, улым, әле үскәч киридән кайтасың килә башлаячак" дип шулай әйтә иде. Дөрес, хак, дөрес әйткән. Менә балачакның кайсы өлешенә, кайсы елларына кире кайтыр идең һәм нишләр идең балачакка кайтып, бүгенге көндә шундый мөмкинлек бирелсә? Мин теге үткәннәргә теге кайгырып, теге үткәннәрне кайгырып ята торган кеше түгел. Теге үткәннәре калсын үткәндә диләр бит инде. Шушындый теге ностальгиялар килеп ала. Авылда тору моментлары теге ул вакытта инде безнең әбиләр исән сау, телефоннар ул вакытта юк. Иртән чыгып китәсең, кич кайтасың, кай вакытында. Кайта тормыйсың, тия туганнарда күрәсең. Ямында әби инде ул теге ул вакыт телефондар булачак ул. Аның әбинең бер генә соравы бар иде. Улым, син ашадыңмы дип сорау бирә иде. Менә шул мезгилләр, авылда үткән мезгилләр инде менә шул мәктәп елларына кай вакытны гына кайтасы килә. Мәктәп яннарына үтеп китәм дә, мәктәп шушы мәктәптә инде без укыдык. Без татар гимназиясендә укыдык иншалла. Шушындый матур мезгилләр истә калган ди. КВНда уйнаган вакытлар, әле менә күптән түгел генә теге мәктәпнең ничәдер еллыгы булды. Мин барып кайттым, үземнең укытучыларымны күрдем, завучларны күрдем, бик шул хәтта теге сөендем. Аларны күрүгә теге барбыр инде 11 ел шушы мәктәптә теге алар безне гомер үткән, ул бүтән барбыр теге әз ел түгел бит инде 11 ел. Әлбәттә, инде яшьлек еллары, беренче мәхәббәт булган еллар, алар инде безнең истәгел дип әйтәсе килә үзеннән өстәп. Әйдәгез әле, бераз гына балачак темасын искә алганбыз икән, инде тәрбиягә дә туталып китик, әти-әниләрне дә искә төшерик әле. Ниндирәк тәрбия алдың, Руслан әфәнде? Балачакта нидер тыюлар булдымы, әллә инде бер нәрсәне дә нәмуз иттермичә, ничек теләдең, шулай үстерделәрме сине? Без гаилә 2 бала. Минем бер туган абыйм бар. Ул инде шулай гаиләле, Ижау шәһәрендә тора. Ничек дип әйтәсем килә, ничек без үстек? Без минем абый миннән 5 яшькә алырак. Без әни әйтә, мин сезгә икегезгә дә бер тәрбия бирдем диде. Но икегез сез 2 төрле кеше ди. Син артык шук, абыйың теге бары тыйнаграк, теге ничектер тынычрак. Мин шук бала булып үстем, мин теге булгалады беләкчә теге әзрәк мәктәптә укыган елларда приключенияларсы булды. Ул теге бәлкем теге мин төпчек булганга күрә шулайдыр инде. Может, әни теге әйтеп тә үтермидер, может, миңа күбрәк внимание биреп алганнардыр. Ну, теге алай теге тәртипсезләнеп, әшәкләнеп андай ниләр булмады. Ну, теге ул минем уйлавым буенча һәрбер балада була торган әйберләрдер инде, ул теге әзрәк тәртипсезләнеп аласың, ул теге артыгын түгел, ул теге шамасын белеп кенә. Ну, ул вакытта теге уйламыйсың да шамасын, теге ничек булган инде шулай. Руслан, кайыш төшкән чаклар бар идеме? Бар, безнең инде миңа да эләкте, абыйга да эләкте. Ул теге әнинең шундый
нәзік кенә кайышы бар иде. Аннарысы мен аны кайышны балконнан ыргыттым. Бөтә эләкмәсен өчен. Без кай вакытны эләктерәләр инде. Biz үскән вакытта да хәтта менә матчада талчылык эленеп тора иде. Без инде күреп үстек, ул безгә төшмәде, ләкин инде гел истә иде аның барлыгы. Берәр инде начаррак кырыныш булса, эләгәсен көтә тор. Мәхәббәт темасы ва мәктәп темасы белән миңа калса бик якын темалар, шуңа күрә инде кабаттан мәктәп темасына әйләнеп кайтабыз да, беренче гашыйк булган чакларыңны искә төшерик әле. Ничәнче класста булды ул һәм инде әлеге кыз синең аны яратканыңны белә идеме? Беренче мәхәббәт тип ул шул беренче мәхәббәт булгандыр инде ул теге минем ничектер теге олорак теге класстагы бер кызга ничектер күз төшкән иде, ничектер теге күңел тартып берде. Но мен ул теге ул ничегенде җавапсыз мәхәббәт булды, конечно. Ул теге миңа игътибар итмәде инде. Мен ничектер теге ну шундый хисләр туды. Теге мен аларга теге килеп, мен сине яратам дип андай бирләр булмады. Син үзең әйтмәдең, ул да үзе бик сизенмәде булса кирәк. Теге ничектер шундый әйтәм бит инде. Ничә әйтәләр әле теге скрытый гына булды шул. Яшерен. Аңлашылды. Руслан, малайлар белән урамда, мәктәптә күбрәк нәрсә өчен сугыша идегез? Нәрсә өчен түгел инде, бу безнең теге шундый әзрәк, без шундый чорга туры килдек, әзрәк теге 90-нчы еллар үткәч, теге урам малайлары бар инде, бездә шушы әзрәк шушы якка тартыла башладык. Булгалады, сугышуларда теге булгалады, мен инде теге бөтен әйберне әйтеп бетермим, но булгалады. Теге кем нәрсә дөрестлек өчен сугышасың банда, дөрес булмаган әйбер өчен сугышасыңмы? Анарсың мен уйладым, әйтәм, Руслан булай булмай, чөнки Аллам сакласын, бер нәрсә белән тондырсалар, син ул малайларга кирәк түгел, сине гомер буе әтиәнең, әйтәм, Аллам сакласын, гарип гырабак алсаң, әтиәнең шуны уйлап мен улай бердән читләштем. Шул. Әйдәгез, инде җитлеккән Руслан Кирамуддинов булган чакларга әйләнеп кайтабыз да, шундый растрау бирәсе килә, популярлык үз вакытында килде дип саныйсыңмы? Әллә инде озак көтәргә туры килдеме? Менә зур сәхнәләрдә популяр җырчы Руслан Кирамуддинов дип чакырып чыгаруларны. Мен менә үземә шундый, мен шундый кеше, үземә ничектер теге бәя биреп, мен шундый популяр, шундый мен ни дип җырчы дип, мен алай теге үземне санамыйм. Чөнки ул аны бәяне бирергә тиеш халык барыбер теге. Халык синең мәсәлән иҗатыңны ярата икән, ул беленә синең концертларыңа йөри башлагач, менә халык сине сорый башлагач, менә теге җырларыңны күбрәк тыңлый башлагач, менә шуннан сизелә. Мен теге үзем, менә мен шундый популярный җырчы дип, мен тегенсен мен алай теге бер кайчанда йөргәнем булмады, ул йөрмәячәкмен дә, чөнки ул яктан мен тыйнак вакытында килдем икән дип шушы популярность мен уйламыйча һәрбер әйбернең үз вакыты бардыр. Мен озак, ну әле теге дөрес әйткәндә сәхнәдә инде хәзер озак, күп еллар инде без йөрдек, булды төрле чаклар булды. Барасың анда концерт куясың, анда 3 кеше дә утырган, мөмкинме 4 кеше дә 5 кеше дә утырган. Без инде кай вакытны күңел төшкән моментларда булды. Миңа әйтәм, кирәкмесең инде бу дип, тигесе булай дип та уйлар төрле килә бит инде. Ну барыбер теге әкрен-әкрен генә сынмыйча, сыгылмыйча үз юлымны менә әлеге көнгә хәтлек алып барам. Барыбер инде популярлык килү мизгеле һәрбер җырчыга миңа калса аңлашыла, үзен популяр итеп сиземли, тоемлый башлау, аха, мине күрәләр, аха, мине таный башладылар дип әйтү. Син очракта популярлашканыңны кайсы очрактан соң сиздең һәм инде менә хәзер мин инде популяр җырчы дип үземне саный алам дигән мизгелне хәтерлисеңме? Син эләктереп ала алдыңмы шул көнне, шул мизгелне, шул концертны, бәлки шул чыгышны? Юк, андый теге именно андый мезгилләр минем әйтәлмим. Ул теге бар, менә кибеткә чыгасың бит инде, менә берәр теге урамда йөреп аласың, берәр кай керәсең, кеше таный.
Менің теге бәлкім теге физиономия шундыйрактыр, теге истәк ала торгандыр. Мен теге белмим. Таныйлар, әлбәттә теге рәхәт метем таныгач. Сәмез мен һәрбер кешегә дә теге җавап бирәм, килеп теге фотография төшәсекләр рәхәттәр кучаклап бетәм. Төшәм алар белән. Фотога бөтен сүндә төшәсеңме? Төшәм, мен теге әйтеп тормыйм. Яна тамашачылар. Юк, теге әйтеп тормыйм, әйтәм. Алар битендә барбер теге үселәкләр бар. Мен әйтеп тормыйм теге. Юк, теге вакытым юк дип әйтәм. Төшәп алам, аннары үз эшләремне эшлим. Аңшылды. Чираттагы сорауны бирәсе килә Руслан әфәнде. Шаллы иҗат әһелләре Русланны Салават Фатхетдинов дөрес үсендермәде, сүгәс урында мактады, мактау егетнең башыңына әйләндерде һәм иҗатта кыенлыкларны җиңәргә булышмады дигән сүзләр белән инде шашканым бар. Салават белән танышу ничегрәк булды һәм синең җырчы булып формалашуда аның роле нинди дип саныйсың? Юк, Салават абыйны мен дөресен әйткәндә, теге аның җырларында без үстек. Әлдә мен теге яратып теге җырларын тыңлыйм, элекке язылган җырлаган җырларын тыңлыйм. Үземнең репертуарга да алдым бит инде аның җырланган теге иске җырларын инде. Беренче тапкыр теге күрешкәндә, ул бит Салават абый ул шундый кеше, шәхес шундый, ул теге сер бирми. Мин аны менә нәрсәсен аңладым. Теге кайбер кирәк җирдә мактап та алырга мөмкин, кайбер кирәк җирдә сүгеп та алырга мөмкин ул. Мин аның белән теге аның фикере белән мин килешәм. Чөнки ул безнең бердән-бер теге легенда җырчыбыз. Без теге начар мөнәсәбәттә түгел, яхшы мөнәсәбәттә. Шуның өчен киләчәген кем белгән? Нәрсә булып китәр? Min yarattam yazның şaulap kilülerin, yaş kızlarının eşkirsiz şat kölülerin. Şau şeşekli şeyler yakın canlarıma, bəxit dilep kerem alsuz tanlarıma. Yazılarımdan, şeylerimden, güzülerimden, Vatlım senin uzat gitken izlerinden. Kütemeli bir burulup vararsın dip, Süyüvemni eytmesem de vağlarsın dip. Yazılarımdan, şeylerimden, küsüllerimden, Vatlım senin uzat gitken izlerinden. Kütemeli bir burulup vararsın dip, Süyüvemni eytmesen de vağlarsın dip. Руслан, сүзләребез дуга булып барсын, әйеме? Дөрес әйткәндә, сине чакырганбыз икән әңгәмәгә. Беренчектә инде без популяр баянчы булган, бүген дә әле күпләр безгә исән кебек тоелган. Шәфәгать абый Салихны да искә алмыйча булмый. Иҗат юллары аның Салават Фатхетдинов үрелеп барды. Салават әфәнде Казанга күченгәннән соң да барбер Шәфәгать абый Шаллыда калды һәм инде күп санлы чыгышларын вакытында ул гел синең янәшәңдә булды. Шәфәгать абыйның нинди дәресләре бүген дә сиңа әле ярдәм итеп килә дип сорыйсы килә? Шәфәгать абый безнең икенче әтиебез кебек иде инде. Мин безнең дип сөйләшәм, чөнки без бергәләп эшләдек. Иң беренче инде мине ул күреп алды. Мин теге Шаллыда, теге төрле теге артистлар белән теге чыгыш ясаганда, бер Шаллыда инде бер концертта ул килде дә, мин дишарат, мин сезне мәйтәм беләм, мин ничек инде сезне сүз мәйтәм шәхес шулай. Аннары шулай танышып киттек дә инде, мин аны инде иң беренче сольный концертларыма чакырдым. Әкрен-әкрен генә шулай эшли башладык. Без инде 8 ел, 9 ел дәврендә бергә эшләдек. Иң беренче инде минем беренче сольный концертларда Казан Шаллыда инде. Аннарысын бергәләп төркем туплагач безнең белән йөри башлады, аппаратурасы белән дә, баян белән дә. Ул миңа күп җырлар биреп калдырды. Шул ук инде Салават абый репертуарында менә бу мин битендә җырлыйм, теге читләргә китәсез дигән җырны ул биреп калдырган. Әле ул әйтеп калдырган җырлар бик күп, әле пока аларны җырламыйбыз. Мин инде тырышам һәр чакта концертта аны якты истәлегенә әйтәм, менә шулай сөйләп, ул биреп калдырган җырлар дип. Аның тәэсире зур булды, чөнки аның авторитеты зур иде.
Biz koя гана бармыйбыз. Шафагат абыйны бүтүн жерде белелер иде. Шафагат дип ушундай ассоциация бар бүтүндө, Салават, Шафагат. Ну, бир определенный вакытта менә миңа келер алдынан инде ул азрак тиге сахнадан тегенчиктер китип та алган иде. Тиге югалып, аннан янәдән безнең белән эшли башлагач, ул киридән тиге көч алып инде, киридән илһамланып, үзе дә инде аннан гармоннар тутып, баяннар тутып, сольный уйный башлады инде. И 30-нчы сезонга Салават чакырды. Менә шушы сезонның соңгы булды инде. Вот. Казандагы монда бүтүн август айында булган концертларда ул катнашты бит инде. Әйбәт кеше инде, анарга тиген минем бер качанда начар сүзгә түгел, начар уйларым да юк турында. Ул бик тиге гадел кеше, бик шундый дөрес кеше. Безнең тиге гаилә булгач бүтән төрле чак була иде. Тиге дигәндә монда ул һәр чакта да дөрес юнәлешкә безне менә шулай кирәк, шулай эшләсәгез, шулай барсагыз, шулай итсәгез, бүтән бер була диде. Вот, ну, кызганычка каршы ул инде үлеп киткәч, азрак вакыт үткәч, икенче юнәлеш белән китте. Бүтән бер безнең. Әйтегез әле бераз гына бәлки менә шушы темага да бәйләнеп, фәлсәфирәк сорауларга да күчик. Гадәттә кешеләр үзләрен һөнәри яктан үстерәләр. Кемгә карасак та, һәрберебез һөнәри яктан үзен үстерергә тырыша, ә тормыш кешегә бар яктан да инде камилләшү өчен бирелгән. Ничек уйлыйсың, Руслан, әгәр дә кешеләр аралашу осталыкларын бераз гына камилләштерсәләр, шушы аралашу осталыкларына күбрәк игътибар бирсәләр, бер-бирләрен аңлап, башкалар белән матур итеп аңлашып яши алырлар иде микән? Һәм инде менә соравым шундыйрак, һөнәри яктан гына үстерү җитәме бу тормышта үз-үзеңне, әллә инде көндәлек тормышын кирәкле булган менә шу аралашу сыйфатларына да игътибар юнәлтү зарурмы? Теге һөнәр буенча диге сорау биргәч инде әйтим инде шулай. Һөнәр бит инде безнең эш, менә концерт куябыз, ул бит инде безнең эш дип санала. Эшлибез, җырлыйбыз, бүтән хисләребезне бирәбез. Ул эш анда кала, менә шунда. Аннарысын без кайтабыз өйгә, өйдә инде безнең тормыш икенче, чөнки мин теге сахнага сымам бит инде йөри алмыйм, бу бар бер икенче переключаться итәсең икенче бергә. Руслан әфәнде, без инде тамашачылар белән бергәлектә беләбез, сәхнәдә ничек итеп үзеңне тотканыңны, чыгыш ясаганыңны, бүтән көчеңне куйганыңны һәм инде менә шушы чыгышларың вакытында миңа калса, синең инде 100% эшләвең күренеп тора, йөзеңә чыга, хисләрең прям күзләреңнән бәреп чыга һәм шагыла дип әйтәсе килә. Теге сорау бирәләр инде, нишләп Руслан син бөгеләсең, нишләп теге күзләре йомасың? Ну, мәйтәм, нишләтим син инде, менә бер нәрсә эшләтеп булмый мәйтәм. Менә үзеннән үзе шулай кереп китәсең, үзеннән үзе теге хисләрен үзең әйтмешли, теге әллә кая ул теге җырлаганда уйлап әйтәсең, теге куалар кереп. Шуның өчен ул мимика барбыр теге. Кемдер мәсәлән теге икенче яктан теге үзенең хисен күрсәтә инде. Менә мин шулайрак инде. Җавит абый теге анекдот сөйләгәндә күзләрен куя. Фирдәс би аннарысын Салават абый тоже теге бөгелеп күзләре ямай җырлый. Ну хисенә шулай кеше бирәләр инде менә халыкка. Мин җавап бирәм әле менә шунда мине сорыйлар бит нишләп Руслан теге күзләре ямасын дип. Мин шуша хис белән җырлаганга күрәдер инде. Бу синең сәхнәдәге йөзең, сәхнәдәге бәлки образыңдыр әйме, ә менә көндәлек тормышта син ниндирәк? Дөресен әйткәндә мин инде бик гадел кеше. Кай вакытны инде аптырайлар, Руслан, ник шул хатлык теге дөресен әйтәсең дип, кай вакытны кирәк җирдә, ну теге кай бер җирдә әзрәк артыгында әйтәсең, теге, ну теге бик бәрелеп әйтмәделәр. Нишләтәсең инде, менә әйтмәсәм, менә монда ничектер кала и кыра башлый, менә шул. Ну күп әйберне, конечно, әйтмим, сөйләмим, шуның өчен нәрсә уеңда, шул телеңдә алайсың. Кай вакытны менә әйтелә шул. Бар, менә күңелне кырып тора торган әлдә бар әле ул. Менә шунда яши торган. Ә менә иратлар, хатын-кызлар белән аралашкан вакытта нәрсә синең күбрәк ачуыңны китерә? Нәрсә күбрәк күңелеңә хуш килә? Һәм инде кешеләрдә булган, әйтәгез, аерым бүлсәк тә ярый, иратларда һәм хатын-кызларда булган, сиңа ошаган һәм син өнә бетермәгән сыйфатларны атап китик әле.
Менә мин яраттым шундый кешене, ул сиңа әйтә, монысын ышандыра, булып чыга дип, тигесе булып чыга дип, и аннарысын югала ул кешене, беләсеңме? Менә андый кешеләрне мин җаным сөйми. Мин андый кешеләрне минем тормышымда булды андый кешеләр. Шуның өчен хәзер шундый тиге сразу сизәм андый кешене. Шуның өчен юк мәйтәм, элемтәбезнең бетте, все, пока, до свидания. Шуның өчен гомумән тиге мин вообще әйтеп әйтәм инде. Хатын-кызлар арасында да бар, яратлар арасында да бар. Нинди сыйфатлар күңелеңә хуш килә, нинди сыйфатларны син менә чып-чын кеше бу, менә шәп кеше бу дип әйтә аласың, нинди сыйфатлар аркасында кешеләрне шулай дип атай аласың, зурлый аласың? Ихлас күңелле кешеләр менә бар бит инде. Ул байлар арасында да бар, ул тиге бундый халыкта кешеләр арасында да бар ул. Менә ничектер андый кеше искренне кеше ул сизелә ул. Мин тиге үзем дә бит инде кешегә кайвакыт ышанып китәсең, бөтен серләреңне сөйли башлыйсың, ничектер тиге якынлашасың. Менә миңа да шундый, менә миңа ачылган кешеләр, тиге рәхәтләнеп тиге сөйләшеп утыру, миңа ачылган кешеләрне бик тиге хөрмәт итәм, һәм инде аларга да тиге аларның да тиге авыр вакытлары булганда аларга ничектер тоже ярдәм итәсе килә башлый шул. Шундый мин яратам, дөреслекне алдауны мин бик яратам. Руслан, шәхси тормышта кайбер проблемалар килеп чыккач, журналистлар күтәреп алдылар бит инде. Һәрбер басма, матбугат булсын ул, инде телевидение булсын, барбер яктыртырга тырыштылар. Журналистларның файдасы тидеме, әллә инде файдасыннан бигрәк зыяны гына булдымы? Юк, мин тиге ул беткәннеңдер тиге сүзеннән тиге кемдер шулай әйткән дә, алар бит шуны язалар. Вот, менә шулай булган икән дип, алар бит тиге ялганны дөресне бит инде айырып тормыйлар. Менә ул алар каян белсеннәр инде. Менә бу ялганмы, менә бу дөресме? Алар язалар да чыгаралар, мин аларга тиге нәрсә дип әйтим инде. Язмагыз дип әйтә алмыйм, языгыз дип әйтә алмыйм. Аларның ише ул, мин шулай күрәм. Менә шулай дип күрәм. Тиге мин начар дип тә, әйбәт дип тә әйтә алмыйм, чөнки алар аны үзләре уйлап чыгарган әйбер түгел бит. Ул бит кемнеңдер тарафыннан әйтелгән. Алар аны эләктереп халыкка тапшыралар. Менә шул. Синең фикереңне дөрес дип җиткерделәр дип саныйсыңмы халыкка журналистлар, нәкъ менә журналистлар тарафыннан әлеге... Мин бит әле үземнең фикеремне әйтмәдем берәйбердә. Әле син әйтеп бетермәдең. Мин вообще бернәрсә әйтә дә башламадыңмы? Мин әйтмәдем. Мин дөресен әйткәндә уйладым да бу тиге син сорау бирдең инде безнең шушы әзрәк ыгызга карата бит инде бирдең сорау. Минем әйтер сүзем күп. Дөресен әйткәндә, мин әйтә башласам, әллә нәрсә сөйләргә була. Анда әпәттәки минем тарафтан чыкса да, аны бит инде журналистлар белми, бу дөрес сөйләми икән, бу дөрес сөйләмәми икән дип, алар аны барбер эләктереп чыгарачаклар. Нәрсә өчен сөйләмәдем, чөнки шушындай дәрәҗәгә төшәсем килмәде. Менә шул. Бу мөнәсәбәтләргә килгәндә, тамашачылар әле чын дөреслекне белмиләр дип әйтү дөресме? Дөрес. Мин без бит барбы бер якны фикерне ишеттек хәзер әйме? Менә бу ыгызыгы килеп чыккан вакытта бер якта бик күп сүзләр әйтелде, һәм инде тамашачы шулардан чыгып нәтиҗә ясый башлады. Ә менә синең әйтелмичә калган сүзләрең бар, һәм инде теге әле син аларны әйтә дә башламадың үзең әйтмешли. Шуңа күрә менә сине ишетмәгән килеш без әле дөрес мәгълүматкә тап булмадык дип әйтәсең киләсең. Ул бит инде дөресен әйткәндә миңа карата күп әйберләр сөйләде тиге, анда начар да дип, мин анда яхшы яктан, конечно, күрмәдем, начар яктан гына сөйләде. Шуның өчен минем җавап шундый, мин аның дәрәҗәсенә төшәсем килми, чөнки ул минем балаларның анасы. Ничек булса да, нәрсә булса да, менә шул. Руслан әфәнде, нәрсә синең күңелеңне тырный менә шушы ыгызыглар килеп чыкканнан соң, күңелеңдә калган иң зур түйер нидән гыйбарәт? Минем иң үзәккә үткән әйбере, менә миңа карата нәрсә әйткәннәр инде. Менә әпәттәге Шәфәгать абый әйтик, шушы 2017-2016 елларда без инде йөрмәдек түгел, күп җирдә йөрдек, Башкортстанны, Рәсәй шәһәрләренә
анда Екатеринбург, анда бүтін якларны йөреп чыктык. Әкрен-әкрен генә эшләдек. Мин бер кашанда бу минеке дип, мин менә моны мин эшләдем дип, менә моны мин иттем дип бер кашанда алай йөрмәдем. Мин андай кеше түгел, потому что мин ул вакытта гаиләле идем, ул безнеке дип йөрдем. Һәр чакта ул шулай булырга тиешле дип саныйм. Но шушы ыгы-зыгылар килгәч, ул кеше интернет челтәрләрен ачып, анда прямой эфирларга чыгып, менә моны мин эшләдем, менә бу минеке, бу минеке дип әйтүләре минем үзәкне әле һаман да кыра. Шул әйберләрне ишеткәч, менә яшерен батырын түгел, машинага утырдым да үксеп еладым. Чөнки күпме тырышкан әйберне мин без дип бардым, чөнки без бүтән әйберне бергә корган әйберләрне ул минеке дип әйтеп бөтен халыкка менә шулай таратты. Мин шул әйберләрдәге генә теге шундый моментларга теге бик нык, конечно, ачулы, бәлкем ул теге ачулы бетер. Мин инде анарасын гына үзенә дә әйткән булдым, әйтәм, ярар әйтәм, ничек әйттең, шулай булсын әйтәм. Бүтән әйберне әйтәм. Синдә всё. Аллага шөкер әйтәм, булды. Руслан әфәнде, берәр качан менә шушы проблемаларга, менә шу мөнәсәбәтләргә ачыклык кертерлек сүзләр әйтерсеңме син? Әйтермен киләчәктә. Ну, әле түгел. Миңа теге хәзер мин теге тоже эмоцияга бирелеп әләселәр әйтергә мөмкин. Бу әләселәр түгел дә инде. Чөнки уйлап торам да, мин бит инде барыбер балалар бар. Аннарсын, алар үсәләр. Бу бит дөнья. Безнең бүтән әйбер цикличный, ул әйләнә дә кайта кирәк. Менә шул неге. Шуның өчен үсәрләр, алар әйтерләр, нишләп менә шулай булды бит, нишләп менә шулай булды дип, менә шулай булды дип. Ул шәтеке кай вакытны уйлап торасың, әйтмәвең хәерлерәк булыр дип. Менә шул. Менә шулай дип да уйлап торам мин. Ну, аларга инде вакыт үткәч, алар инде аңларлар, кая нәрсә, каян җил искәнен дигәндәй. Менә шул. Теге мин кешене теге хурлап, нитеп алай утырасым килми. Без бер көндек дөньяда яшибез, иртәгә нәрсә буласын да белмибез. Шуның өчен кемгәдер анда үпкә саклап, кемгәдер үч саклап, теге менә син шулай эшләдең, менә мин сиңа менә шулай җавап кайтарам дип. Теге әйтәләр бит әле, менә шундый әйтем бар. Эт эре, әйме? Но сибит инде дүртәйкә басып аларга каршы өреп бастырмыйсың дөрес әйткәндә. Шуның өчен минем уйлавымча ул кирәк бер түгел дип саныйм. Менә бүгенге көндә балалар белән еш күрешәсеңме? Күрешәбез әле менә мин кичә Мәскәүдә идем. Алар кич белән килгән булганнар, мин төнлә кайткаем инде. Аннар иртәнчәп киттем мен Мәскәүдә. Икесе ятып йоклап калганнар инде. Теге кыз уянды инде сразу. Әтәят дип кочаклап, тегесе уянмады, йоклап калды. Кел телефонда инде без сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Менә кыз бит инде 1нче класска да укырга китте. Ну, нишләтәсең инде? Теге әле гаилә булган моментларда теге хыяллар бар иде бит менә, бәләкәчәк бәйгә кызны җитәкләшеп алып барып әле менә теге бары күрәсең бит инде ир кеше шулай бит инде ышана, теге күрә менә шулайрак булыр дип, да шулайрак булыр дип. Но ул теге ну булып чыкмады менә. Кызны 1 сентябрьгә озаттырга. Тутырып алдым суларны түгелмәс диеп, ямау салдым яраларга күренмәс диеп. Шишмәләрдән кайтыр юлга айыл төн төшкән, көннәр буе уйлыйм сине чыкмыйсың истән. Ай йөрәгем су бирегез көйдерә ишетән, минем кебек улла мине сагына микән. Ай йөрәгем нишли микән үзелеп сөям, минем кебек улла мине ярата микән. Ай йөрәгем су бирегез көйдерә ишетән, минем кебек улла мине сагына микән. Ай йөрәгем нишли микән үзелеп сөям, минем кебек улла мине ярата микән. Руслан әфәнде, балаларыгыз кичкән түгел инде, барысында аңларлык дәрәҗәдә яшьтә менә ачыкланышып, сиңа килеп, әти, нишләп син без белән түгел дигән сораулар биргәннәр бармы? Бар. Әле кыз шалтырата да
мындай келген сайын да айтайын да әти ятам да киши белән мына йырлыйм ди әти янда юк ди менә шулай дигән сен кайчан кайтасың дип шундый ул бөтен үзәккә үтә сүзләр теге барыбер кайтасың мәсәлән концерттан безнең битне бар өйләре теге якын тора ни күңел тула инде нишетәсең күңел тула бик теге аларның үскән күрелмәвемә менә шушы кыра үзеңнең ничектер теге электе ярасың көне буе алар уянасың аны киендерәсең садигына илтеп ташлыйсың киши белән барасың алар синең белән йоклыйлар син ятып йоклаганда да өстәгә инде кызым постоянно минем өстә ята инде өскә менеп ята теге хәзер шушы әйберләр булмагач кыен. Соңгы вакытларда үзеңне ялгыз итеп хис иткәнең бармы син? Юк, шушы әзрәк ниләр булгач кына әзрәк булып алды ул. Ялгызлык ул теге нәрсә беләсем килә. Балалар янында булмау менә шушы ялгызлык хисе булып ала кай вакытны. Ну, инде хәзер вакыт байтак үтте инде барыбер. Ну, минем уйлавым буенча ул тиз генә бетә торган әйбер түгел. Шул. Вакыт хайран үтте, ләкин барыбер ниндидер пысқып қына яңған болса да теге күлләр әле исән бит әйеме, шуңа да карамастан яңа мөнәсәбәтләргә әзермесең Руслан? Ну ничек Аллаһ Тәгалә язган инде? Ул теге менә мин бүген үк хәзер чыгам да китәм дип теге өйләнәм дип алай булмый бит инде ул. Ничек язылган ул? Менә бүген мен әйтим бит инде бүген чактында менә бу кызышады да мин хәзер өйләнәм алай булмый. Менә эш буенча да бит инде. Менә эшлисең, ул барып чыкмый, хоть нәрсә эшләп барып чыкмый. Ну аннан бер момент килә, шот бит моннан китә, моннан була. Ул безнең теге личный тормышта да ушулайдыр дип саныйм. Шәхси тормышта да шулай дип саныйм. Руслан, моннан берничә ел элек син инде үзеңә тормыш итеш сайлаган вакытта менә шушындый параметрлы кыз кирәк, менә мондыйрак кирәк, мондый сыйфатлар булырга тиеш дип уйлаган булсаң, бүгенге көндә менә шушы хәлләрдән соң инде синең шушы кызларга булган критерийлар үзгәрдеме? Әллә алар сакландымы? Һәм ниндирәк сыйфатлы кызларны күбрәк күзлисең син хәзер? Минем уйлавым буенча эчке дөньясы матур булырга тиеш иң беренче. Теге тышкы сыйфатка гына карап, бул теге опять билет на один конец, что ли, аларга. Алай булмый. Як, алай булмый. Ну, дөресен әйткәндә, ул битендә отношение, ул битендә ике кешенең дә эше. Ул бик нык адский труд дип әйтә. Шуның өчен но минем уйлавым буенча хатын-кыз сабыр булырга тиеш. Ул безнең элек-электән килгән әйбер, ул диндә дә шулай әйтелгән. Теге иреңнән алдан шаварга кирәк түгел. Ул хәзер нишәтәсең инде? Но хатын-кыз әлеге вакытта мин бөтенесен әйтмим. Хатын-кызлар шушы безнең шушы дөньяга бирелеп, шушы инстаграмнарга, шушы ниләргә бирелеп, эмоцияга бирелеп, әзрәк иллюзия дөньясына китеп шунда яшиләр шул. Менә шул. Шунысы кызганыч. Шуның өчен әйтәсем килә, ышанмагыз ул иллюзияга. Анда берни дә яхшылык юк. Бүгенге көндә иҗатта, шәхси тормышта булсынмы, үз яныңда сине үстерергә сәләтле булган, сиңа һәр яклап ярдәм итәргә әзер булган кешеләрне, дусларны җыйдым дип саныйсыңмы? Һәм инде ялгыз гына утырган вакытта уйланып, менә янәшәңдә булган хәзерге якыннарыңны анализлап бәяләп утырганың бармы? Менә шушы һаман да шунларга текәлә бит инде шушы әзрәк гызгалар килгән моментта мин күп кешене белдем, кемнең кем икән, дөресен әйткәндә. Менә ул бер яктан уйлап карасаң, бәлкем Аллаһ Тәгалә шулай эшләгәндер, менә син Руслан әзрәк күзең ачарга тиешсең, кирәк бәгән кешеләреңә. Менә дөресен әйткәндә, ул авыр моментта теге мин әйтәсем килә, теге ярдәм иткән кешеләр дә булды. Мин дус булып йөргән кешеләрне мин инде дөресен әйткәндә тормыштан сызып аттым әйе, чөнки ömür boyu теге монда барып җырлыйсың, аннары әзрәк тормышыңа шушындай авырлыклар килгәч, күп кешеләрне үз тормышына сызып аттым.
Янда хәзер теге опыт бар. Хәзер теге кирәкмәгән кеше белән теге, бик теге аралашмыйм. Беләм, кем теге выгода өчен генә йөри микән дип, кем чын күңелдән йөри микән дип, менә шулай берләрне аера башладым. Хатын-кызларында теге, син әйттең бит әле дирәк, аера башладым, кемне кем икән. Шуның өчен теге тырманы урап узган кеше тәҗрибә туплый алмыйлар. Менә инде мин хәзер тырмага бер баскач, хәзер тәҗрибә туплый ала башладым. Нашу. Руслан иҗатталга барырга, ниндер үрләр яуларга әйдәүче ролен кем үти бүген? Мотиваторың бармы синең бүген көндә? Минем дуслар бетендә күп түгел. Якын дустым, ул минем директор, ул минем администратор, ул Айдар Сафаргалин. Анарга рәхмәтен әйтәсем килә. Ул шушы авыр моментларда әзрәк теге күземне ачып, һәм инде үзе дә теге ул бик күркәм урында эшләгән кеше, һәм инде ул эшеннән китеп, минем белән шушы бөтен әйберне иҗат юлына, ул үзе дә иҗат кешесе. Без инде аның белән 12-13 еллап таныш, беренче башлаган концертларны ул алып бара иде. Менә шулай генә инде аннарсын безнең юллар аерылды. Менә тагын юллар ушылды, очрашты кирдән. Бергәләп эшлибез. Анарга рәхмәт. Вот менә шушындый миңа энергия, позитив биреп тора. Руслан, менә шулай эшлибез дип. Но иң мөһиме синнән бөтен бер тора диде. Син лидер, син алып барасың, без синең арттан барабыз. Менә шул. Җырчы өчен сәхнә белеме дә, тел байлыгы да кирәк миңа калса, һәр яклап камилләшү зарур. Татарча, русча китаплар укыйсыңмы һәм инде үз өстеңдә эшләгән вакытта тагын нинди сыйфатларыңны камилләштерергә кирәк дип саныйсың? Китап укыганым юк. Мен теге мәктәптә укыганда шигырьне җырлап кына ятлыйм. Әле менә хәзер концертлар башлана, анда бер-ике җыр бар, теге истә һаман өйрәнелмәгән. Вакытта теге монда белмим җитешеп булмый безнең чөнки хәзер бөтенләй бер тере музыкантлар тегесен көйләргә кирәк, басын көйләргә, басын алырга, басын. Шуның өчен теге китап укыганым юк, но минем буйлавымча әдәби телне китап уку бик арттырадыр дип саныйм, чөнки мен инде теге тормышымда укымышлы кешеләрне дә күргәнем бар, алар теге китап укый торган, аларның чыннан да теге әдәби телләре бик бай. Үз өстеңдә тагын эшләгән вакытта нинди сыйфатларыңны камилләштерергә кирәк дип саныйсың? Һәр чакта да кирәктер инде. Монысын өйрәнергә кирәк, тегесен өйрәнергә кирәк. Минем буйлавымча да әле теге китап укымыйм дип әйттем бит инде. Бәлким укый башларга кирәктер китабында. Мин инде чөнки кай вакытны җитеп бетми, менә фикердә теге чуалып ала, теге әдәби яктан мен аны әйтә дә алмыйм кай вакытны. Ул минем буйлавымча без инде раз татар телендә җырлыйбыз, татар эстрадасында җырлыйбыз, эшлибез дигәндәй без бит инде халыкка үзебезнең барыбер теге ничектер әдәбият яктан аңлатырга тиешбез бит инде дип уйлыйм. Мин шулай дип уйлыйм. Чөнки хәзер бит инде менә мин просто карыйм, но минем теге бик сирәк, конечно, теге урыс сүзләрен бит теге кыстырга тырышмыйм, ничектер теге барыбер элекке сүзләр белән теге бу сүзләр белән теге сүзләр белән теге җайлаштырып сөйләшергә. Хәзер бит инде менә мин кай вакытны сәхнәдән дә карап утырам, анда кай бер җырчы ул ни русча сөйләшә, анда ни татарча анда аңлап булмый, анда ике тел кушылган. Ну дөрес дип сорамыйм мен. Профессиональ булган җырчы синең фикереңчә кем ул? Махсус музыкаль белемгә ия булучымы, яисә инде моңга бай сәхнәне үз иткән кешеме? Менә бу двоякий әйбер. Бар укыган кеше, о анда теге профессионал бөтен әйберне белә, булай алырга кирәк, булай авызны тартырга кирәк, тегесен халык йөрми. Жан юк. Жан юк, ни юк, энергетика юк. Кемгәдер теге Аллаһка тәгалә бит инде моңын да бергән, тембрын да бергән, анарга менә халык йөри. Анарсын инде шундый кызыгы килә, нишләп менә шушы укыган кешегә шулайрак, ну менә монысына шулайрак дип. Мин аны үзем дә теге ничектер сизеп алдым. Өйрәтелгән әйбер өйрәтелгән инде ул менә шундый уйга килдем. Шуның өчен нәрсә белән чагыштырасым килә.
Менә легендар җырчылар күп бит инде ул безнең татар эстрадасында гына түгел, гомер буе теге ил буенча да шул ук анда чит ил җырчыларында ул Queen анда группа. Алар бөтенесе талантлы кеше. Анда юк теге ул анда музыкаль школага йөргән анда, аннарысын вокалга йөрткәннәр, анда юк, анарда менә бирелгән. Ул аннарысын әкрен-әкрен генә үстергән ае. Минем буйлавымча шулай. Моңа бай булып, табигатьтән Әйе. шушы табигый сәләтне үстерергә кирәк белем аркылы. Белем аркылы, әйе. Менә мин шулай саныйм. Руслан, синең фикереңчә, популяр җырчы бүгенге көндә нинди ул? Минем уйлавым буенча, мин инде әзрәк икенче яктан кирип әйтим инде, безнең татар эстрадасы бит инде ул менә теге күңелне кырган әйберләр ул теге тормышта күп бит инде ул. Иҗат ягыннан да бар теге, менә шулайрак булса, шулайрак булыр дип, шулайрак булса дөресрәк булыр дип, кай вакытны бит инде әйтәсе килә. Чөнки карап торам да ул хәзер инде интернет сертәләрен. Алар бүген туй алып баралар, иртәгә чыгып гастрольгә чыгып китәләр. Концерт куябыз дип. Ул ничек була микән ул шулай? Менә мин уйлап торам да әйтәм, ул алай булырга тиеш микәнсең инде дип. Хәзер битендә кая карамат, бөтен тамада җырчы булды. Минем уйлавым буенча ул дөрес әйбер түгел дип саныйм, чөнки һәрбер кешенең үз эше бар. Ул әйбәт алып бара икән туен, әйбәт кырт итеп, анда мин аңлыйм, если анда ул туенда бара, матур җырласа теге без бит әйттек бит әле теге Аллаһ Тәгалә биргән сәләте булса, бар андыйлар бар сүздә юк. Но бит инде монда хәзер бит инде вообще тенденция китте, то что ул анда нотага да эләкми дөресен әйткәндә. Но ул чыгып, менә мин раз халык белән эшлим икән, тамата булдым икән дип, мин диешмен сәхнәгә чыгып концертта куярга тиешмен дип уйлап шушы сәхнәгә менеп үрмәләп китә ул. Минем уйлавым буенча популяр җырчылар, популяр җырчы машина һәм йорт җиһазлары сата торган сайтта үз билетларын сатырга тиеш түгел дип уйлыйм. Бу инде нәрсәдер аңлата дигән сүз инде бу. Менә шул. Аңлашылды. Руслан, тапшыруыбызны өлкән буын вәкилләре дә әле мәктәпне тәмамлап зур тормышка аяк атлаучы яшь буыннар да карый һәм шул исәптән чыгып әйтәсе килгән сүзем шул. Бардыр тамашачылар арасында сәнгать юлын сайларга теләк белдерүчеләр, бардыр менә синең шикелле популяр булган артистларны сәхнәдән күреп, мин дә шундый булсамы дип иҗатка мөкиббән булып йөрүчеләр дә юк түгелләрдер. Менә андый яшь буын егет-кызларына синең киңәшләрең нинди? Нәрсә әйтим инде мин? Һәрбер кеше үз юлын үзе сайлый. Мин дә теге шушы юлга кирип китәр алдыннан әни дә инде мине теге әллә бәлки инде улым сине укытырбыз инде теге технический профессия биреп инде, нигә кирәк инде ул җырчыга дип, но күңел ничек шулай теләде менә. Күңел теләмәгән җиргә барасың килми бит инде. Менә мәсәлән синең барасың килми икән, бу шушы кибеткә сен дә бармыйсың. Шушы мәсәлән анда ризыкны ашыйсың килми икән, сен ашамыйсың. Менә эштә дә шулай дип уйлыйм мин. Менә күңел минем шушы иҗатка тартты, бәлки чактан ук. Шушы иҗатны яратты мин. Шушы юнәлеш белән әлеге вакытта хәзер барам. Кемнең инде теге җырчы буласы килә, кемдер анда тамада буласы килә, кемдер анда шофер буласы килә. Шуның өчен кая күңелгез тарта, менә инде яшьләргә мөрәҗәгатым бар. Яшьләргә инде һәм барлык кешеләргә әйтәсем килә. Күңелгез кая тарта, шунда барыгыз. Менә шул. Бүгенге әңгәмәбезне тәмамлап, соңгы сорауны бирәсем килә. Руслан, инде яшькә булуңа карамастан, күп кенә кыенлыклар белән күзгә-күз шашкан кеше буларак әйт әле. Бәхет синең өчен нәрсә ул? Бәхет минем өчен ул исән-сау булу. Балаларыбыз, әти-әниләребез, кемнәрдер инде әти-әниләре юктыр. Шуның өчен минем уйлавым буенча үзең исән-сау булу. Балаларың, әти-әниләрең исән-сау булу, менә шуннардан да зур бәхет түгел. Бәхет ул теге машинада да түгел, акчада да түгел. Да, кирәк әйберләр. Сәламәтлектә, чөнки машинаны сатып алып була,
Telefonu satып alıp bula, selametlikten sen satып ala almışsın bir başında. Şunun için bile sağ selamet bolsan, sen en bäxetli kişi bakın. Naşo. Ruslan, бик зур рәхмәт килгәнең өчен, бик зур рәхмәт безгә инде күңелеңне ачкан өчен. Хөрмәтле тамашачылар, без шушы мизгелдә сез белән саубуллашабыз. Руслан Кирамбетдиновның күңел түренә төшеп җиттекме, әллә инде бераз гына ачар серләр калдымы? Моны инде үзегез бәяләп бетерерсез. Барыгызга да күңел тынычлыгы теләп калабыз. İsenmesiz deyip başlayımın dostlar şeremini Sağınıp zarıgıp koyup tuğan jiremini Nişik jırlamayı düzimsin kügülep tulgarda Dost işlerim tuğanlarım yanda bulganıda Nişik jırlamayı düzimsin kügülep tulgarda Dost işlerim, tuğanlarım isen bulganıda